Һәм инде әйтергә кирәк, ул миңа бик күп киңәшләрен бирде, бигрәк татар халык җырлары турында. Үз фикерләрен әйтте. Беренче тапкыр ул мине Татарстан дәүләт радиосына язмалар язырга алып барды. Һәм инде беренче тапкыр минем җырларым Рамил Курамшин белән яңгырады. Без 3 татар халык җыры язган идек. Өчесе дә худсовет аша узды. Һәм инде иң беренче җырларым ул минем Рамил абый белән булды. Бүген дә мин аны иң беренче тапкыр миңа уйнаган җырын сезгә тәкъдим итәм. Бу аеруча кадерле җыр минем өчен. Чөнки аның сүзләрен Илһам абый Шакиров үзе язып биргән иде, үз куллары белән, һәм бу җырны репертуарга алырга ул миңа тәкъдим итте. Ул җырыбыз әлбәттә инде татар халык җыры Сүнмәс дәрт. Менә минем җегетләр. Рамил Курамшин алдында кая барырга һәм кем булырга дигән сорау куелмый. Баянда уйный башлаган елларда ул инде аның кыйбласы Казанга юнәлгән була. Яшь баянчы бар ниятен һәм сәләтен туплап биредәге музыка училищесына укырга керә. 1968 елда Казан музыка училищесын уңыш белән тәмамлагач, Рамил Курамшинны Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә эшкә җибәрәләр. Ул елларда филармониянең сәнгать җитәкчесе булып эшләгән Мәхмүд Нигъмәтҗанов аның уйнавын ишеткәч, Курамшинга зур өметләр баглый. Музыкант башта Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшли. Бер елдан аны Илһам Шакиров җитәкчелегендәге концерт бригадасына чакырып алалар һәм ул шунда 20 елга якын чыгыш ясый. Төрле концертларда, радио-телевидение тапшыруларында һәм грамм пластинкалар язганда да аңа күп кенә җырчыларга уйнарга, ягъни кушмалык итәргә туры килә. Рамил Курамшин күп төрле сәләтләргә ия шәхес буларак безнең хәтеребездә калды. Музыка уен коралларында уйнаудан тыш Рамил ага баян өчен махсус әсәрләр иҗат итә һәм халык күңеленә таныш булган атаклы көйләргә үзенең эшкәртмәләрен дә ясый. Сезнең хузурыгызга Рамил Курамшин эшкәртүендә Әбипә көен тәкъдим итәбез.
Сәхнәдә Казан Нуры халык уен кораллары оркестры һәм аның баш дирижеры, Татарстан Республикасының халык артисты, Казан Дәүләт Мәдәният институты профессоры Рәсим Ильясов. Әлеге әсәрне башлап уйный Республика һәм халыкара конкурслар лауреаты, Казан Дәүләт Мәдәният институты студенты Дмитрий Капитонов. Рамил Сөләйман Рамил абый гомер буе профессиональ иҗатка тугры булды. Гаҗәп дәрәҗәдә. Шул юнәлештә эшләде, шул планкадан төшмәде һәм төшә алмады да. Сәхнә, сәнгать, музыка аның өчен изге төшенчәләр иде. Сәхнәдә Рәшид Вахапов фестивале лауреаты Азат Абитов, Әнвәр Бакиров музыкасы, Хәсән Туфан сүзләре әйткән иде. Әйткән идең әгәр сөяк булса, миннән
Köp yıllar dövründe İlham Şakir yetekçiliğindeki konsert brigadası bilen elikkiga Sovetlar Soyuzu'nun köp töbeklerinde çıkış yasayn. Orkalığa buyga demesen dürüste olmaz. Anda yaşayan Tatar tamaşaçıları için Ramil ağa boşkaran kuylar unutulmaslık mum bulup yangırap, Tatar müzik sanatına karata mehabetini tağında küçeyte hem nığıta. Demek, Tatarını Tatar etip saklap kalıda Ramil Kuramşin'in da sallı ölüşü var. Selamlar sözü bilen sahnege Tataristan Respublikası Devlet Soveti deputatı Kamil Esgat Ulu Nugayevna hem Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şura Reisinin birinci orunbasarı, Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti yetekçisi Deniz Hanis Ulu Shakirovlarını çağıramiz. Rahim ediniz. Hayırlı iş, hürmetli milletteşler, hürmetli Refat Ahmetoviç, hürmetli Sanisoviç, hürmetli dostlar, Ramil abinin, Kuramşin'in tuğanları, onlarına şundan da şatlanıp şuşunda geldik. Refat Ahmetoviç, bek zor rahmet şuşundu, Ramil abinin isket şu, hem şuşundu, konsertini uyuşturuzda hem şakırızda şundan aytan bek zor rahmet, özünüz de aytıp gittiniz. Min de kişisini beşeşkende etkeni bitinde şundi buranlı günler, yollar yok, nişik kalır, yılır iken deyip mine kirip kalavaş, koğunlar şatlanıp, şağırın tuğla mine zal, şundan sizge mine kalıp tamaşaşılar bek zor rahmet şulay kelgeningizge. Mine birinçiden saytınız Tataristan Devlet Soveti Reis Orunbasarı hem Tataristan Respublikası'nın reisi karşındağı Tatar tilin hem başka milletler vekillerinin doğan tilini saklav hem Usturuka Komitesi
Марат Гатов улы Ахметовка күп кайнар сәлам тапшырырга. Шуннан да менә Рамил абый бая фильм күрсәттеләр, бит әзек видеосы күрсәттеләр. Нинди матур, нинди үзе дә матур, шул хәтле үзе дә ничек матур уйный. Безнең менә монда безнең вакыттагы безнең яшьтәге кешеләр белән җыелган. Без яшь вакытта бит инде ул вакытта телевидениедә күп түгел иде. Менә район ачып җибәрсәң, Курам шуны дисәң бит бөтен халык менә шулай тыңлап, шулай ах итеп, инде аны концертларда күргәч ах итеп карыйдык. Мин үзем шәхсән 84 ел мин үзем Куйбыш районыннан, Хәйлеспас районыннан инде 84 елны ул елларда бит Совет Союзы вакытында артистлар группасын теге уңышларны авыл районнары уңышларны җыеп алгач концертлар белән чыгалар. 84 елның октябрендә микән, ноябрендә көзге теге жаңгырлы шундый пычрак вакыт иде һәм безгә бик зур бер группа Илһам абый, Әлфия абзал, бөтен Татарстанның бөтен ат казанган артистлары һәм җырчылары һәм сүз сөйләүчеләр шулай килеп төште. Мин аларны бер атна татар авылларында шулай җиттем һәм шунда таныштым, чыннан әйтәм, шунда таныштым. Һәм менә мин монда күчкәч инде 22 елны Марат Гутыш үзе командировка китәләр, ниде Каменская төште, менә Рамил Курамшинга 75 яшь тула. Син мәйтәм бик яхшы беләм һәм бик таныш мәйтәмне. Давай минем исемемне барып кайталы, котлап кайталы дип мин аны һәммәт диярдәм күрсәтеп мин Марат Гутыш, мин аның өендә булдым ул вакытта. Ул иптәшләр исән сау имен шунда аны котлап инде шул яшь чакларны искә төшереп утырган идем. Дөнья бара бит, кем уйлаган 5 ул вакытта авыр иде инде. 5 айдан соң Рамил абый вафатта булды. Менә гомер үтә, bir aydan уже артык вакыт үткән һәм менә шушындый концерт. Дөрес әйтәләр, менә аның исемен мәңгеләштерә. Безнең яшьтә халык аны барысы да белә, Урам шин кем икән белә. Менә аны яшьләр дә белсен, музыкаль институтларда, техникумнарда һәм башка ниләрдә аның турында сөйләп, аның менә шушы җырларын өйрәтеп, уянлык өйрәтеп, менә шул эшләрне эшлисе. Менә шул менә баямында Рифат Әхмәч әйтеп китте бит, мин анда шаһит мишен, чөнки шунда Марат Гутыш белән Шәфәгать Харис яшькәндә мин шунда утырдым. Менә ул шылтыратты. Ул элекке безнең Татифның генераль директоры Марат Гутыш мин ишеттем ди, менә ди Рамил Курамшин үлгән икән, ничек аны ул бит инде бик безнең белгән кеше инде, бик җыраткан кеше ди. Ничек ди аны мәңгеләштереп була икән, мин дә матди ярдәм күрсәтер идем диде. Һәм шулай уланы эшләде. Ходай Тәгалә аңа исәнлек саулык берсен, аның менә шушы булышлыгын кабул итеп алсын, ишеннән да әйтәм. Менә бик зур рәхмәт әйтәскә Марат Гутышка. Менә монда утыра Рифат Әхмәч конгресста торган сезгә бик зур рәхмәт шушындый концертларны һәм моны хәтер кичерткәнегезгә. Булган кеше, аның бит менә чыкканда да кайбер вакытта гармуннар патшасы дип әйтәләр Рамил абый. Шулай гармуннар патшасы дип әйтәләр чыкканда шуннан менә шул хәтер ул гармуннар патшасы булып безнең хәтердә калсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Хәерле кич, хөрмәтле сәнгатькә, мәдәнияткә гашыйк булган тамашачы. Әлбәттә, Рамил абый Курамшин татарны татар иткән һәм гомумән баянны, татар гармунын аның татарның канында, язмышында, үзәгендә исбатлаган шәхес. Күз алдына китерегез, 1975 елда татар музыка сәнгатендә ул беренчеләрдән булып баян һәм оркестр өчен концертны язып, аны күләмле әсәр буларак иҗат итеп, дөнья күләменә таныткан. 80 елларда телевидениедә аның татар баяны белән беренче концерты яздырылган иде. Һәм Россия күләмендәге телевидениегә дә баяны чыгаручы ул. Һәм шул елларда бөтен Союз телевидениесында да баянны һәм үзенең уйнавы белән татарның дөнья күләм таныттырган милләт шәхесе. Ул гомер буена фидакарларча хезмәт итте һәм чыннан да баянны профессиональ күзлектә югары сәнгати зауык белән татарны икәнлеген үзләренең чәчмә әсәрләрендә дә, яшь буын җиткерүдә дә үзенең гомерен багышлады. Соңгы елларда әле авырып торган вакытта Рамил
абы белән шактый гына аның фатирында гамәләр корып, фикерләшергә, сөйләшергә туры килде миңа да. Мин хәтерлим, һәрбер керүдә ул безгә башта Бөтеннья татар конгрессына башкарма комитетына шалтыратып, егетләр, татар басмалары, татар газетләре җыелды, килегез алып китегез дип. Килеп керсәк, һәрбер татар басмасының, татар матбугатының һәрбер басмасын туплап, аны менә шулай җентекләп, бәйләп, безнең кулларга тотырып, татарга җиткергез әле шуны дип. Аның телевидениесына һәрвакыт ТНВ планета иде. Ул елларны да һәрвакыт милләт белән янып киеп, аның язмышы белән, аның үсеше белән кызыксынып, бөтен йөрәге, күңеле, жаны аркылы уздыра иде. Әлбәттә, биредә мин айрым аның ягына, аны тудырган ягына, Нижгар ягына айрым басым ясыйсым килә. Нижгар төбәге татар дөньясы өчен ул айрым бер дөнья, аерылгысыз зур бер татарның өлеше. Нижгар төбәге татарга, халкыбызга бик затлы әдипләр, сәнгать әһелләрен бүләк итеп биргән як. Аның якташлары да бүгенге көндә дә аны данлый. Биредә бер нинди һава торышына карамастан, айрым бер зур автобус белән, машиналар белән килгән якташларын да сәламлый һәм аларга да рәхмәтләр әйтик. Алар Кызыл Октябрь районы Кочкпажар авылы да безнең ул вакытта инде ул безнең Горький өлкәсе, хәзер Түбән Новгород өлкәсе, Сергачлар да, гомумән Нижгарлар дип атыйбыз без аларны. Алар безнең белән биредә һәм Рамил абый Курамшин безнең Нижгар белән Татарстанның иҗади күпере иде. Ул һәрвакыт менә әлеге яткәр, чынлыкта да мин Рифат Әхмәтовка айрым зур рәхмәтләрне белдерәм. Без хәзер бүгенге көндә Татарстан белән, республика белән бергә менә әлеге яткәрләрне барлап, даими рәвештә, зиксез рәвештә бер фәнни, методологик нигезен булдыру өчен ул әлеге эшне башкарабыз. Һәм шул аралашкан вакытта ул аны матбугатта да җиткерде. Рамил абый мине иҗат буларак һәм иҗади югарылыкка күтәрүче, ул әлбәттә һәм иҗатта тудыручы ул Казан диде. Һәм ул Татарстан, Казан мине Татарстанның халык артисты итте. Ул үз чиратында әлбәттә дөнья күләм татар өчен баянлыгына түгел, гомумән татар сәнгатенең, татар мәдәниятенең бик югары зауыклы икәнлеген дәлилләде, расады һәм гомерен фидакарларча халкыбызга хезмәт итте. Әлбәттә, Рамил Курамшинсыз бер ел бу саннар әле алга таба дәвам итер, ләкин ул безнең күңелләрдә мәңгелек, ул татар дөньясында саллы тарихи изин калдырган шәхесебез. Менә Бөтенья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр дип игълан итте. Менә әлеге чарада шушы игълан ителгән елның нигезле саллы бер вакыйгасы булып торсын. Бик зур рәхмәт, без бергә, без бөтен кешеләргә. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстанның халык язучысы, күренекле драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Туфан абый Миңнуллин баянчы буларак Рамил Курамшин турында булай дигән. Кирләнгән тәнне мунчала юганнан соң тән ничек рәхәтләнеп китсә, минем җанымны да аның көйләре юып чистарта, рухым паклана дигән. Рамил аганың күп еллар буена бергә эшләп, аның белән дус булган Кирам Сатиевның да атаклы баянчы хөрмәтенә әйтер сүзе һәм башкарыр көе бар. Ул үзе иҗат иткән Гомер юлы дигән әсәрен тәкъдим итә. Каршылыгыз Татарстанның халык артисты, гармоннар патшасы Кирам Сатиев. Алтмыш ел баянда уйнайм. Сәхнәдә беренче тапкыр сөйләйм. Ну, курчалар инде шунда, рәхмәт. Чөнки бүген сөйләмәй мөмкин түгел. Менә бу абый белән ни бит? Абый белән мин 40 ел, 50 ел Батулла әйтмешли, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт иттек. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә һәм гостиницаларга, кунакханәләргә кергәндә дә бергә керә идек. Безнең фикерләр уртак иде. Ул да авыл малае, мин дә авыл малае. Аны Рамил Курамшинны Курамша дип йөртәләр иде.
Amine Kiram Satifni Kiramsha deb ertalari. O menga nishasha aytdi. Oy, brat, nihol deb aytadigan edi. Bratlar bo'lib turdik bizlarning bilan. Onun so'zning qisqasi bir necha yil o'tganlarga qaytib, Haydar Safiy yetakchiligidagi Totar san'at ahillari bilan, ustalari bilan biz Nijgar yaqinlarida gastrollarda bo'ldik. O'lchandagi Ramil og'aning otalari, onalari Isani. Süleyman abini hem Feriha opani biz zo'rlab uylaridan borib oldik, hem ularga konsert ko'rsatdik. Ular bizga bitta rahmatli bo'ldilar. Feriha opa so'radi: "Mening o'g'lim Ramil nihandasan, bizning o'g'limiz Ramil nihanda?" deb so'radi. Ramilning hali aybat men aytam, o boshi oyog'i bilan adabiyot, san'atga, jir muzikasini cho'mdi, ham shundan chiqmadi. O yoza. Biz o'ynaymiz, o'qiymiz dedim Ramil og'a turunda. Mana shunday aytib, biz uning yonida bo'ldik. Ramil og'ani endi bilasiz, so'nggi yillarda boshqasini aytmayman. Boshtaroq mening opitim, tajribam bo'lgancha, biz Ramil Ko'ramshin bilan xalqimizning buyuk jashisi, suyukli jashisi Ilhom Shokirovga birgalab o'ynadik. Ondan so'ng Ramil Ko'ramshin boshqa brigada ko'chgach, menga bir o'zima qolib, Ilhom Shokirovga uzoq yillar birga o'ynarga to'g'ri keldi. Nasib bo'ldi. Shu kunlarim bilan men baxtli. Yılda bir işlem kursuylayım. Gitmeye geleyim. Rahmet. Kavşasam uzakta gitse kafayı dersiz. Benim Tatar Bayançıları isimli kitabının avtarı ekanini bilesiz. Mana şu Tatar Bayançıları isimli kitapta Ramil Ko'ramshin o'zining loyiqli o'rnini oldi. Ta'bir Qulshabiga Ramil Ko'ramshin. Bayançılar aramızdan gitken sayını bit. Bayançılar gider. Lakin min yazgan, benim avtorlukta yazılgan Tatar bayançıları kala. Biz gideriz, barımızda gideriz. Lakin mana şu Tatar bayançıları isimli kitap ol мәңгілік. Tamam Ramil Ko'ramshinga 75 yaş ish to'lgan vaqtda, ol 16 iyulni keldi. Men qo'yan yotdan bilan ul bayanchilarni bitirishda bilan qachon tug'an, qachon o'lgan, nindi asarlar yozgan bu turdan misilab turmang, Tatar bayanchilari kitobini olib o'qirsiz. Mana shunda madaniy jumg'ada Ramil Ko'ramshin to'g'risida men zo'r maqola bostirib chiqardim. Ani yozuvchilar aytadi, ani bir palasa deydi. To'g'ri aytadi, palasa deydi. Va shuni yozib chiqdim madaniy jumg'ada. Ramil Ko'ramshinga o'shanda to'lgan edi 75 yaş. Yıldı mı? 75 yaş idi. Daha kurs yapsanız da edi. Ramil ağa ağırı başlangıçtan bizden yende iş buldu. Filarmoni yetakçileri bilen birge bara idik. Mana bizde vardı Haydar Safiy yetakçiliginde onu Alsu Asqatovni hem başka kişiler ve anda biz jurnalistler de çağırdık. Bilgenler okuganlar idi, okup barganlar idi. Minani neçe tapkır больницаga alıp bardım. Neçe tapkır больницадан alıp qayttım hastaxanadan. Bu turda söylesem uzakka gider. Söylep durmayın. So'nggi minutuna kadar biz onun bilan birga bo'ldik. So'nggi minutuna, so'nggi sunuşuna qatdi. Hem Merjaniy masjididan tug'an yoqlarini uzatib qoluvchilar men bo'ldim. Ol aytadi, Kiramsha, men statistika bo'yicha sendan oldinroq ketarga tegishli deb aytadi. Meni otam, onam yanımda ko'psinlar edi. U bilan yesh aytadilar edi. Uzoq söylep turmayın. Buların kitaplardan okurga bular. Tatar bayançı anlarsın bir tane o'zida kitaplar yazdı. Ramil Ko'ramshin edi. Ondan okurga bular. Gazet jurnallardan edi. Men ko'p söylep turmayın. Ozgina söyleyimde. Men ko'p söylep turmayın. Qisqacha bo'lay. Ol Ko'ramsha, men Kiramsha. Qayda kiram, shunda ixtirom. Rahmat.
diyeyim. Oynak Kiram şunda ekleyelim. Rahmet Kiram. Ramil Kuramşın pek köp jırlar avtarıda. Anın kuylar yaza başlağı da özü başqarğan kuylarga gina sığışa almağından, canından taşıp çıqqan muңlarını qoya bilməyindən kelgendir mağayım. Rüxsət etsen, Ramil Kuramşın ki Rifa Rahman sizləri. Ramil ağa icad etken motor bu kuylardan birsin. Ramil abi bilen birgelem uzak yıllar birge işlegen, birge halkımızga hizmet etken, bihesap motor jir yazmaları icad etken şahslarımızın birisi, Tataristan'ın halk artisti, Kırım Respublikası'nın ad kazanan sanat işliklisi Gülzada Safiyullina başkaracak.
Бүгінгі кешеде шулай Татарстанның халық артисті Искәндәр Биктаһиров та катнашырга тиеш иде. Искәндәр әфәнде Рамил Курамшин истәлегенә кайчандыр бергә әзерләгән, бергәләп эфирларга яздырган шахта көен башкарам дигән иде. Не кызганыч, без бүген Рамил Курамшин белән бергә Искәндәр Биктаһировның да якты истәлегенә баш иябез. Урыннары җәннәттә. Игътибар экранга. Атаклы баянчы укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Аның әнисе Фәриха апа башлангыч сыйныфларда укыта. Сөләйман апа исә балаларына музыкага карата мәхәббәт тәрбияләргә омтыла. Әткәй, Рамил Курамшин көе, Сания Әхмәтҗанова сүзләре. Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева башкара.
Agar selamat kazangan Testilia Mulla Alieva. Hürmetli tomoshabchilar, bugungi shoraning uyushtiruvchilarini adab etasiz kela. Tatariston raisi qo'shinidagi tatar tilin ham boshqa xalqlarning tillarini saqlov o'stiruv komissiyasi, Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministrligi, Qozon shahar filarmoniyasi, Chulpan madaniyat o'zagi ham Rashid Vahobov fondi. Barasına da zo'r rahmat, barasına da o'shlar. Рамил Курамшинның тагын bir legendar мәшһүр әсәрен тыңлап үтик. Татар темаларына фантазия. Сәхнәдә Бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты, Татарстан Республикасы Дәүләт халык уен кораллары оркестры солисты Айдар Вәлиев.
тәмсілі һәм матур тавышлы җырчылар иде. Әйді, халқымыздың иске Кара Урман җыры аның иң яратып башкарган әсәрләреннән берсе булды. Сезгә Рамил абый башкаруда әлеге көйне тыңлап үтәргә тәкъдим итәбез. Игътибар экранга. Şükür, bizning zamonimizda da bu җырны шулай моңлы һәм тирән итеп башкара алучы җырчылар, Рамил Курамшинның дәвамчылары бар. Сәхнәдә Вахапов фестиваленең гран-при иясе Ранис Аббазов, татар халык җыры Иске Кара Урман. Shut
Kisip aldım Рамил Курамшин язган иң мотор, иң күркәм җырларның берсе. Һәм аны сезнең өчен Рәшид Баһапов фестивале лауреаты Гөлсирин Абдуллина башкарачак. Гөлшат Зәйнәшева сүзләре. Гөлсирин Абдуллина һәм Рәнис Ваббазов. Рамил Курамшин көе халык сүзләре күзләр.
güzel dingesi bulaştın dingezine güzeline Nefis volkanlar içinden aslanım yüzüme Sinirlenler kuzilerimle kuzler şirkilim Kuzilerimler yaşlı sırlar şirkilim yılda Рамил Курамшин татар музыкасы тарихында birinchi bo'lib, bayan ham orkestr uchun konsertina degan ko'lamli asar ijod etdi. Hem elbette konsertina partiyasini o'zi boshqarib, ona radio ham televideniye fonduna yozdiradi. 80-yillar o'rtasida bu asar SSR televideniyesining o'zak kanallarında da ko'rsatiladi. 1980-yilda Tatariston televideniyesida Рамил Курамшин birinchilardan bo'lib, o'zining ayrim konserti bilan chiqish jasadi. Tatar xalq kuylari ise Рамил Курамшин ijodining negiz taşı bo'ldi. Aytagizlar, Рамил abiyning ana shulay uzdirib o'ynaganına yana bir ko'z solaylik. İxtibor qabat ekranga.
сәнгатенең соңгы казанышларын һәр даим үзләштерә барып, бу яңалыкларны кыю рәвештә үз иҗатында кулланып килде. Аның баян өчен язган күп санлы әсәрләре, пьесалары, фантазияләре, эшкәртмәләре бүгенге көндә музыка мәктәпләрендә, училищеларда, югары уку йортларында уку әсбабы итеп файдаланыла, фәнни методик нигез ролен үти. Аның Шәштем будай, Бишле бию, Сирәк мирәк, Җәйге авыл урамында, Күңелле гармон, Авыл яшьләре, бию, гармон патефон, Җаек күгәрчене, Ташлап аттым булакка һәм башка әсәрләре баянчылар арасында зур популярлык казана. Сәхнәдә Рамил Курамшинның музыкаль һөнәре дәвамчысы, Татарстанның ат казанган артисты, Рәшид Вахапов фестивале лауреаты Айнур Муратов.
Tanınan bayançımız Ramil abi ko'ram için sahnede gayet tıynak hem ipli muzikant bulsa, turmuşta ise kür xuluqlı, мәзәк şüyüşen, jır көңілі, өткен сөзлі, тирән fikirli artist bulup xatirde kaldı. Bu sıfatlar onun әңгәмәләрендә de yaxşı көрінә. Әйдәгез şunday әңгәмәләрне берсен тыңлабызык. Ничего, oldu, izgi orunlu artistler sunmak değil. Şunlap da, birinçiler motoruna kiyim şarga değil. Hazır bana dedim, Mayka Kırgı'ya bir yerlere şamil. Ben uyalattık yok, uyan şahalmasın demedi. Motoruna kiyim gire, anam üzü şeyle, üzüm tutabırga gire. Mesela bana olay, kaybırdı, bilmeyen kimseler ya, biraz taraf. Şimdi arabildi, şu sahnede yakın bar olmasın, şimdi mağrur bulmasın tarafında gibi. Oy, bu bir havalı kışın o dedi. Anam bir birleşip biraz taraflar da bir. Ama da kaldı ki ne şey. Metem birinciden sahnede benim sizlerge vazifem yok adı. Bir oynarlar, ben için kulağım bilen, kulağım tamam eden, kulağım bilen içerisini tanıyayım. O yüzden oynayayım. Benim adam maymunlarla elle kim bulup kulağım tara. Tarafa değişmeyin. Şurada da mağrur bulup tarafa değiş. Miskin bulup tarafa değiş diyor. Anam edem kaybırete niye anda yılmay mısın söyledi. Mesela yılmam ya da en iyi mekhatına ya ise de kişi min erkek afiyet diyen cırpta da min şolay kalanıp da sana üzüm o ayetinde ya bu başlar biraz tırlayerek mi geldi. Şimdi biraz uğrunda bilen anda güzellik evlisekler geldi. Soyancılar da bulayım mesela. Gerek var. Dokumun alanda sen statични моторна и тургатиш. Мене артистичи полагатиш. Ramilova her vakit profesyonel tatar jir sanatının klassik örneklerine üstünlük berdi, alarına örnek edip koydu. Şunday jevher jırlarımızın birisi Zengər Kölmək. Sahnede Tatarstan'ın halk artisti İlsaf.
эшләгән артист, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, барыгызга да яхшы таныш Алмаз Хәмзин. Рәхәтләнеп, киләнеп, үзе шикелле, иркенләп, әйбәт. Нишлисең бит? Менә Ходай шулай кушкан күрәсең. Мин Рамил белән беләсең ничек таныштым. Әле өйләнгән чак түгел, ул да ялгыз, мин дә ялгыз әле. Йөри шундай нәрсә, кая җан табарга без, квартирабыз да юк, кызлар да юк безгә. Чөнки матурлык та юк бит инде. Матурлыкта шулай утырда әйтермен әле. Шулай мусфакка укырга кердем мин. Музыка факультеты, Пет институтның музыка факультетына укырга кердем. О менен дә кергән кеше бердән бер кеше музыка белеп түгел, училищелар бетермәгән, доның кайсы төштә икәнен бер ел буе карап утырды. Миңа баян бирделәр, хөкүмәт баяны. Менә шушы специальностьна баян инән. Миңа бер баян тоттырдылар. Подвалда утырам. Уйнап инде килештереп дәсәләр уйлаган булып, өйрәнергә кирәк бит инде, мусфакка кердем. Шул алдылар, тавышым матур дип алдылар. Менә җегетләр җырлаган җырны, Кара урманны мин секреткада эшләдем. Бер ялгызым гына гел җырлап, шуны җырлый торган идем. Илһам Шакиров булып. Шуннан калган гадәтләр. Шулай өйрәндем. Шунда өйрәндем, кайткач менә монда экзаменне бирдем шу Кара урманны. Алар кайткач инде Рәгъдә Халитов менә инде тикшерә, анда комиссия утыралар инде бит, күп кешеләр уйный беләсең диләр баян. Уйнап күрсәттем да не важно диделәр. Не важно. Аннан бий беләсең диделәр, беләсеңме дип сорадылар. Беләм дидем. Кунитик белән, солдат кием белән, ул вакытта 92 килограмм. Биймәскә куштылар. Нонсын беләр инде. Оттыргач сөйләшәләр дә пышылдашып, сөйләшәләр дә диләр. Моны алырга ярамый. Бу ни бит монда? Ни төсе, ни кыяфәт. Шулар ишетеп торып белән шулай итеп үҗәтләнеп керә, җөрәр шундаймы? Җырлый беләсеңме дигәчме? Җырлап җибәрдем мин сиңа әйтим тегендә йөрәгемне. Бер көплек җырламадым сорады. Әйдә деканга диләр. Деканга бардык, деканда да шуны җырладым. Алабыз. Ул вакытта беләсеңме, минем талантка карап алмадылар. Анда хорга җырларга җегетләр тавышы кирәк иде. Шуның өчен тордылар. Ярар, бирделәр теге баянны. Бирделәр. Аннан соң 3 айдан соң сорыйлар. Син кем баянда уйнадың? Беләсеңме шуны дип сорыйлар. Юк, мәйтәм белмим. Рамил Курамшинның баяны бу диделәр. Мин баян каршында гафу үтенергә тотындым. Мәйдан гафу ит. Мәйдан рәхәтләнеп уйнагансың икән. Мин митенән интини интек торып тормыйм инде дип, әтидән баян алдырып, алып килеп, менә шуның белән өйрәндем. Менә Рамилнең баяны белән таныштым иң беренче. Иң беренче белән таныштым. Шуны әйтәсе килә. Беләсезме нәрсә җанага? Мин сезнең белән бу фикер белән уртаклашсам килә. Чөнки Рамил баянист кына түгел, баянчы гына түгел, ул бүйек музыкант ул. Аның әсәрләрен мин кая гына ишетмәдем, кайсы зур шәһәрләрдә. Мин Грузиядә хезмәт иткәндә дә аның обработкаларын, эшкәртүләрен аны уйныйлар иде. Аны теләсә кем уйный белми иде, уйный алмыйлар яны, ул катлаулы иде. Аның кебек бары уйнасалар да аның кебек килеп чыкмый иде ул, әйбәт. Ләкин бары шуңа тырышалар иде. Ул иң көчле эшләнгән обработкаларның берсе аның тарафыннан. Беләсезме нәрсә? Баянчылар күп. Бик талантлар күп бездә. Татарда бигрәк тә күп алар. Менә бүген дә күреп торасыз. Нинди генә талант, нинди генә виртуозлар юк. Рамил кебек юк. Ни өчен? Чөнки андый шәхесләр кешедә менә сезне җәлеп иткән бу концертка, җәлеп итү аны ни өчен? Ул бөек булганга килгәнсез, бөек шәхес булганга күрә килгәнсез. Аның бөеклеге шунда, ул музыкант кына түгел әле. Әле ул шушы эшләмәләр белән китаплар чыгарган, үз акчасын чыгарган. Кеше шәхес. Баянчылар күп әйтәмеш. Әмма ләкин бу эшне алып баручы. Аннан соң үзе оркестр каршында чыгып уйнаган, үзе уйнаган баянчылар бик сирәк бездә. Әйтик, Рифкат Умәров бар. Ул нәрсә эшләгән? Ул Кремль сараенда, Мәскәүдә
Өзінің ансамблін, саз ансамблін мен де барғанманда. Бірінші орын, гран-при алып қайтқан баяншы саз ансамблі. Ондайлар көп. Әйтек, Айдар Файзрахманов, мен де ансамбль түзеген баяншы, әйбет. Міне, шундай рәтлер, шулар рәтінде. Көп кіні оркестрлар, өздері түзеген баяншылар бик көп бізде. Өздерінің халыққа шушындай қызметін көрсеткендер бик көп. Біз аны білен байтақ кіні үйірлік Шәһәри Қазан газетесі білен пропаганда ясап, Буа, Опас яқларында, Қайбыш яқларында ерлік. Шунда бізге ойнап үйрей. Мен айтам, Рамил, жырлары бір, рәхәтлерім жырлар. Яламдай. Сен бит мәйтем Илхам Шакиров артында неше йыллар тұрып мәйтем, аның мама битем, сен сіңген инде, сен башқаша жырлай алмайсың. Шуның көбік жырлай ашарсың. Әйе жырлап көрсетті. Құш исләрін сепкен шағында. Бар бетрім деймі? Мәне шушы жырлап ебермейтем. Әйде жырла, әйде. Өзің ойнап, өзің жырла. Жырлап еберді шумнан соң тұқтай алмады. Қара орнандарынан чек жырлай, әйбет. Шәп жырлай. Мәне шушындай егет. Мәне анан соң нәрсе? Рамил білен біз әйтеміз. Анан соң саз ансамблінде Рифқат Ғымаров енді яқты дүнияға кетіп барғаннан соң Рамил Курамшин жетекледі. Саз ансамблін. Бүйік ансамбліні. Анда ойнарға бек қақлаулы. Рифқаттан соң ойнап қара. Өзінің мен анан көбек болдыра алмам деп ойнады. Ләкин ол ана оңышлығына башқарды. Олар түрлі программалар ішілер, яңа жырларына ішкәттілер. Міне шошындай зор актив ішлеген кіші. Мен өзім концертлар ештірген кіші, әлі сәхледі сіздің вақытыңызына аласым келмей, бар тегі Рамилге зор құрмет білен, аның ижатына, қам сізге, бізге қалдырған мирасы білен бір ортақлашырығына келдім. Білесің нәрсе, танышуына қызық болған ішінде, қам қызық ма, қызық түгіл ма, бір келарсың, бір күлірсің дегендей, келді Әлфия Абзаловның концерті опера театрында. Құрдаш дедімде шәдейіліна. Құрдаш. Біз ikimiz de bir yılda anım bilen. Şimdi de biz kırdaşlar anım bilen. Dostlar, nık dostlar. Elfiye Abzalova'na şakıra. Bölmede saz kızları bana ayında parik alıp verdiler. Bizden arada yaş bulup göründük. Men de şunu kiyip zırlı başlarım könüptü benden arayı. Şunda banka, işlitirli bankaga girtip koyulgan ol. Poxtagına tura. Рамил алды да, кейде де күзгіге қарап тұра. Ну, қардаш, қара әлі. Нек Алла қарғаған бізді. 18 яш бейт. 18 яш қардаш. Қара әлі. Аллаға тағала бейліғі қарғаған бізді. Мен тем Рамил ал бүгін концертқа. Бәлкі керсің, бәлкі жоқ. На всякий случай, ал әлі мәйтем, ал. Кеттік концертқа, жай күні шылай. Матур концерт, зор концерт, бұл вақытта шылай. Халық келемі, жоқ ма деген нәрсе, жоқ, келе халық, үрей, ұрылып үрей. Шыл вақыт Әлфия Абзалова шындай мизансцена ясаған шыққанда. Не ғалейтін, гармоншыбыз, ғашық болды өзіме бар ма, деймі? Шыл жырыны жырлар. Әлфия апа қошуы бойынша, бұл шыға да сәхнаға, бұл бетінде шыға біләйді. Шыға да шуша Нихалейтім гармоншыбыз ғашық болды өзіме деп әйде де шул әйткеннен соң екі яқтан, бір яқтан Ерік Халимов, екінші яқтан Рамил Курамшин шығаға дейші бет. Шыл айттырын мен сен айтем, бұл әйтті де баяншылар шақ ойнап жебәрділер, енді бұл сықланып Әлфия апа Рамил яғына қараған еген. Ақтанышша. Ғажапланып ақтанышша, бәтәш дейді. Ол аныңша мадырғанға зор. Мен шуннан сың жамаға. Мен шуннан сың дейі. Мен бұл бүйек жыршыларымыз кетірған айбы. Шул есепті мен де соңғы уақытта келішмейді менде. Бұл ершті шешушті міне. Капсонлар киген, муслим Мұғамаевлар, әйбет киген.
sahne matурlukunu yarata. Biz bulay da matur. No, bilesizmi? Sürekli mana şuşa bizning Ramilimiz, yaratgan Ramilimiz. Bizni mana şuşunda o'zining san'ati bilan g'oshlik etgan buyuk shaxs biz. Onun isterlerine mana şuşunda zo'r kecha ishtirokchilarga zo'r rahmat aytasim kelar. Buni davom ettirishga kerak. Endi hozir bek yuqori doiralarda bizni vodiy xalqni unutib tajribalar edi. Mana biz o'zimiz muzikantlar birga yig'ilib, shulay qilib bir-birimizni shulay qilib mechikdir zo'rlab, metib mana Ildar rahmat senada. Shulay qilib ishlik olsa Allohga. Mendeni hozir men demişlerim çıkaracağımsız. Rahmet deyim. Şular arasında yürüyen uzakta ketkenim bilem. Rejissör olarak bunu bilem. Rahmet sizge. Ramil mene degen jigit, mene degen miras kaldırdı. Şu miras için rahmet yüzünden nıgıtıp alkışlap kalırızlar. Katarsan'dan sağlamlaştınız. Biz ise Ramil Kur'an için icadın varlığına devam ettiremiz. Көтерілік көкке парылашып. Рамил Курамшкин күйі Наиз Қамбар сөздері сахнада Татарстанның халық артисті Азат Темиршайх. Жер бірінші тақыр башқарына. Біраз қарабағармен да сұранмасыз емін.
yakın dostları, hizmetleşleri sahne tuta, körgenlikçe. Sizin karşınızda onun bilen birgele Filarmoniyada şaptı yıllar hizmet etken muhterem zatlar, Tataristan'ın halk artistleri Rabiga Sifatulina hem şulayok virtuoz körünlükli bayanışı motorcılar aktörü Ferit Hatipov. Uzak yıllar boyu matbuat bitlerinde jir müzika ülkesini yaptırtkan ütkün tilli makaleleri basıla keldi. 2007 yılda Bayan için piyesalar degen jeyintiği dünya gördü. 2014 yılda anı körenekli səbətkerlerge bağışlanan Şurdaşlarım, Muğdaşlarım diye isimlengen istelikler kitabı basılıp çıktı. Anda Reşit Vahapov, Zifa Basirova, Feyzi Yusupov, Ezel Yahudin, İlham Şakirov, Afire Gizatulin, Tahir Yakupov hem başka bir köp şahıslar turunda istelikli yazmalar toplangan. Ramiraga Kuramşı'nın şurdaşları bir köp bizning aramızda. Hem alar bugün ana iske alırga deyip keldi. Tataristan Respublikasının ot kazanan artisti Gazinur Farukşin başarınız. Yes,
Газинур Фарукшин, үзе. Түбән Новгород өлкәсендә бик күп атаклы һәм талантлы җырчылар, татарлар һәм милләттәшләребез туып үсә. Шулар арасында бөек җырчыларыбыздан Рәшит Ваһапов белән Хайдар Бигичев исемнәрен аеруча билгеләп үтәсе килә. Рамил Курамшин үз вакытында Рәшит Ваһаповны сәхнәдән күреп там калып тыңлап торганын сөйли иде. Соңрак ул Ваһаповны искә алу чараларында да бик теләп катнаша килде. Хайдар Бигичев белән Рамил ага Курамшинга күп тапкыр бер сәхнәдә чыгыш ясарга насыйп булды. Кызганыч, хәзер инде татар халкының бөек улларын видеодан карап юксынасы гына кала. Бүген безнең арамызда Түбән Новгород өлкәсеннән ерак араны якын итеп килгән кунакларыбыз, газиз милләттәшләребез, Рамил Курамшинның якташлары да бар. Аларны сәхнә түренә чакырабыз, рәхим итегез. Сиргач муниципаль округының депутатлар советы депутаты, Түбән Новгород өлкәсенең Билбаулы көрәш федерациясе президенты, Рамил Курамшинның авылдашы Ирфан Таһир улы Шаипов. Рәхим итегез, хәзерләр. Hayırlı geç, hürmetli milletteşler, isimlermesiz. Hürmetli Rifat Ahmetiç, sizge biz bütün rahmetlerimizni bildirtemiz. Elin böyle birsek yaktaşlarımızı söyleyip biter edim. Kakras bana video oldu hazır. Ütken yılını 115 yılı Reşit Vagapov'nun ütti. Anı başlap iberdik. Ақтукта, туған ауылында бик матур үтті. Аннан соң Нижгар біздің өлкенде Нижний Новгородта памятный тасканларға атылды. Бик матур оқыған аның жерінде Кремльдің янында озған сайын көремін мен аны, мен часто боламын анда, бик ғыруланамын. Аннан соң Сергач округы Кочки пожар ауылында үтті окружной сабантуй. Анарға тоже без музыкаль частен фестиваль үткердік. Бик матур, бик зор үтті тоже. Так что біз аларны ұнытмайбыз, білеміз, есте тұтабыз. Әлі енді бұл жылға қалып келгенде біз 75 жылдық Хайдар Бигичевнің еске алабыз тоже. Бізде 13 июльда окружной сабантуй Кочки пожара ауылында. Тоже музыкаль частен фестиваль Хайдар Бигичевка үткеребіз Алла қоша. Алла язған болса. Әлі енді Рамил абыға күтсеміз біз. Рамил абыйның мен ауылдашы. Рамил абы білен бик қанай ғырурланабыз біз. Мәне бөгін отырып тұрып, концертта бағып отырып ғырурланып тұрабыз. Шынды матур, шынды емне. Сезге бүтініңізге рахмет. Рамил абыға мәдениет йортының исемен Алла қоша береміз. Кочки пожаркин без, потому что над этим уже работаем. Аннан соңында аның тоже анарға Алла қоша без памятник тоже нетебіз. Асырға инден да Кочки пожарки да тоже как бы бюз
Dürüstün aytkanda oradan bağıştırdık indi. Allah yazgan bolsa karlar Eregez biz indi Allah kuşanay. İşke aşırыбыз Allah kuşa. Çakırыбыз. Kilergen kişiler kiler Allah kuşa. Gönül koyarыбыз. Bütünüsün niyet edilimiz sizge. Bik tağın bir mertebe rahmet. Rifat Ahmet'e sizge bik kata zor rahmet. Bizning Sergaç okruğundan, Koçki Pojar avlundan действительно biz sizinle тоже gururlanabız. Siz тоже bik küp işler işsiz. Bugün indi bikte biz Ramil abi için sizge tağın zor rahmetlerimizni bildirtemiz. Rahmet adredim üçümüzün avuldaşlarga, bizning avuldaşlarımız da bugün mında jiyinishib kelip Allah Teala bizge berdi yolunu da, yollar da yapaydı. No Allah Teala bizni rahmet edey как бы berdi bizge yollarını açtı. Biz bugün keldik. Sizge bugün bütünüzge tağın bir mertebe rahmet. Rifat Ahmet'ich. Sizge bir gülegimiz var idi. Ağırsanmasanız çekiniz пожалуйста. Rifat Ahmet'ich. Kasaya da, kasaya. Prezident kasaya. Rifat Ahmet'ich. Güzel rahmet sizge. Fırsattan faydalanıp yurttaşlarına bütün rahmet. Daha şunu aytasım ki de bu konsertta bütün artistlarımız riyasız katnaşa, bilimsiz şartlarda hem indi bu darbe aşkayı süleştik. Bugün konserttan kirgen var tabış Ramil Kuramşı'nın Koçki Pojar avlundağı kabrine taş koyuğa gitişir. Bütün artistlarımız devam ederiz. Muhterem cemaat hazır sahnege Ramil Kuramşı'nın tağın bir avuldaşını çakırırız. Ol bayançı Azat Jihanşin. Ol oynayışatki Ramil abinin parlı biyu kompozitsiyasinden bir variasiya. Ol Azat efendiga kelgende ol endi Ramil abi bilan ish aralashdim dey. Ol meni muzikaga uyratdi, Qozonga o'qirga kelirga chaqirdi, lekin nechikdir kelib chiqmadi dey. Ondan üstüp aytdi, tomoshachilarga aytırga qushdi. Men der samouchkaga der. Men der yaxshi unamaskada, bu der shunga ko'ra siz endi uni поддержать etingiz tatarcha aytganda. Birazgina birsak qo'l javob turibsiz. Shunga ko'ra o'zini chaqirib, Azat Jihanşin sahnada. Aylangiz.
Şöyle bizim orkestr ekranına sahnada öz ornunu alır, biz ise tübendeki sözlerine eriştiresimiz kiler. Tüben Novgorod'dan kelgen yoktaşlarının barısına da şundan da ihlas көңілден рәхмәт, бигрәк тә авылдашларына. Рамил Курамшин биографиясының иң якты сәхифәсе ул һичшиксез Илһам Шакиров белән хезмәттәшлеге. Ул бик җырчыбызга 20 еллап уйнаган. Бу тарих һәм бу феномен. Biz bugün süyüklü şahısımız İlham Ağa Şakirov'na da zor hürmet, diren ihtiram bilen iske alıp konsert programısına onun repertuarından bir kirttik. Bir almanı bişke büleyik. Tatar halk kiye Razil Veliyev sözleri. Kazan Nuru Halk Oyun Kralları Orkestrına koşulup Tatarstan'dan at kazanan artist Rayaz Fasihov jırlıyor.
сөзләре «Хушлашмый китәм» Хайдар Бигичев репертуарыннан. Моңлы кичәбезнең дәвамы булып сәхнәдә Казан Нуры халык уен кораллары оркестры һәм Рәшид Вахапов фестиваленең гран-при иясе Алмаз Хөсәенов. Yüreklerini tilgen tutar mımın, Irak şırlar ürülüp tınlasın. Hay yigitler, yaşav küşü arta biygende anın tilleri, Zatlı kiymunlarga ürüle, Aşıladır köngül gülleri. Eytirsinler şuşu mın getkerge tutarının sıygan bar canı, Ул bit gadigine bayan tügül, Ramil Kuramşin'nin bayanı. Ramiz Aymet. Konser davamında odaklı bayançının legendar oyun kuralı ihtibar etken sizler kişinin tüp konağı bulup hem bir ne kadar yetim balası olarak sahne türünde durdu. Ramil Kuramşin şuşu bayan bilen bir köp tanılgan jırçılarga oynagan. Hazır biz sizin ihtibarınızga Ramil ağanın legendar bayanının yankıraşını da tыңларга taqdim etemiz. Bu maqtaulu vazifa Tatarstan'ın alt kazanan artisti Nail Sağdiyev'e tapşırılır. Aydan üstün hayırlı zaratlar.
катнашы, бу хәбәр әле генә килеп иреште. Эшмәкәр һәм меценат Рәшит әфәнде Баязитов Рамил Курамшинның туган авылында бюст ачу өчен 100 000 сум акча күчерәчәген белдерде. Бик зур рәхмәт аңа, Ходай насыйп булсын, эшләре уң булсын. Бүгенге кичә барышында әйткән матур сүзләр, яңгыраган җырлар һәм көйләр Рамил ага Курамшинның рухына дуга булып та ирешсен иде. Бүгенге кичәне безнең белән уздырып, Рамил Курамшинны искә алуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт, кадерле дуслар, мөхтәрәм тамашачылар. Шатлыклы сәбәпләр белән генә күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә.